Агачларны кисү турында да сорамыйча мөмкин түгелдер. Бик мөһим тема. Ничек кисергә кирәк? Алма агачны, шиясен, кайсы җирдән кискәннән соң ничек эшкәртергә? Значит, мен шуны әйтмәкче булам. Буны кескене үткәргә була бу эшне. Значит, кыярлы, значит, алма агач шияләрнең ботаклары була 45 градуста була и 90 градуста була. Именно 90 градустагы ботакларны кисергә кирәк. Ол, во-первых, сынырга может, и аннары уңышта начар. 45 градустагы ботакларны кисмәскә кирәк. Аннары тагын бер яхшы әйтәм мөһим, ниләр ботаклар бер-берсенә тиеп торалар. Менә шул ботаклар тимәс өчен кайсы мишәт итә, кайсы аларны кисергә кирәк берсен. Ул әгәр дә кисмәсәң, опять уңышка начар зыян сала. Аннары, значит, менә яшь ботаклар чыгаралар бинде, недән җирдән ерак түгел. Аларның бөтенсен, аларның баласы дип әйтгәндә. Аларны тоже кисергә кирәк. Кисергәме тамырдан алырга? Аны тамырдан алам, тамыр әгәр дә кырыйда булса, тамырдан алырга кирәк. Әгәр дә, например, алмагачы та кырыенда үсә икән, аны тамырдан алырга кирәк. Әгәр дә алмагачның ботагында, основной ботагында булса, аны кисергә кирәк. Кискәннән соң, менә шуны әйтергә кирәк, масляный краска белән буярга кирәк. Әгәр дә масляный краска белән буямасаң, ул зыян сала, и аны кырырга может агач. Кызык һәм әһәмиятле. Рифкат абый, бик зур рәхмәт сезгә.